Безнең бүгенге кунагыбыз океан артыннан. Кайчандыр ул безнең каналда чыгып килә торган яшьләр тукталышы тапшыруның алып баручысы иде. Ул җырлый да, кинолар да төшерә, модель да, Иделия Марс турында сүзләрем. Менә китап ул нәрсә турында? Сез аны кайчан чыгарырга уйлыйсыз? Китап язганчыга хәтле без инглиз телендә сценарий яздык. Әмма менә миңа ничектер менә җитеп бетмәде шул персонажлар турында күбрәк әйтәсе килде, аларның хис кичерешләрен күбрәк күрсәтәсе килде. Һәм шуңа күрә китап язырга булдым. Әмма ул киләчәктә инде фильм булачак. Һәм нәрсә турында дигән сорауга ул ничек дип әйтим, мистик драма, аны психологик триллер дип тә атап була. Берникадәр детектив алымнары да бар. В общем, кызык булачак. Исеме аның инглиз телендә Behind the Door. Аны менә русчага тәрҗемә итсәң, ничек по ту сторону двери, матурак итеп әйтсәң, татарча бөтенләй гади яңгырый. Ишек артында. Ишек артында дип тәрҗемә ителә. Һәм менә шул мистик драма дип әйтер идем мин. Димәк, китапны, фильмны көтеп калабыз. Бәлки сез аны татар теленә дә тәрҗемә итәрсез. Андый план бар. Дөрестән дә бар. Мин уже кешеләр табып сөйләштем. Ул дөрестән дә татар теленә тәрҗемә ителер дип ышанасым килә. Һәм мин аны менә бу елның ахырына хәтле ала бирсә эшләргә тырышырмын. Менә шулай. Димәк, инде сез режиссер буларак эшегезне дәвам итәсез. Андый теләк тә бар. Гомумән, менә ничек дип сценарий язганда анда ике вариант бар. Сценарийны аны сатып алалар, я булмаса спонсорлар табып аны үзең төшерәсең. Әлбәттә, миңа икенче вариант күбрәк ише, ансы инде вакыт ничек нәрсә күрсәтер безгә. Сез бит әле җырлыйсыз да. Менә Америкада татарча җырлаганыгыз булдымы? Җырлыйм, җырлаган булды, чөнки безнең менә Флориданы алсак та, Майами шәһәрен, анда бик күп татарлар яши. Һәм бер тапкыр татар сабантуена чакыртып, мине җырлаттылар. Шәп, димәк, сез Майами татарлары белән әле дә аралашып торасыз. Без элемтәдә торабыз. Менә Instagram һәм Facebook битләрендә дә минем анда бик күп Майамидан танышлар, дуслар, бик күп татарлар бар. Instagramыгызны мин дә карап торам. Күптән түгел генә Эльбруска менгәнегезне дә беләм. Ничек аңа җөрьәт иттегез? Дөрестән дә Эльбруска мендем. Әмма мин үземә андый максатны куймадым. Менә шунда ахырына хәтле җитәргә дигән. Ул минем өчен беләсеңме, ничектер үз-үземне физик яктан һәм психологик яктан сынап карыйсым килде. Бик авыр булды. Әлбәттә, максат анда альпинизм булырга дигән булмады. Әмма шулай да менә Дагестан Федерациясе альпинизм буенча миңа анда значок бирделәр, так что мин хәзер җырчы, сценарист, альпинист булдым. Шулай. Һәм сез бит әле алып баручыда яшьләр тукталышында эшләгән вакытларыгызны искә төшерәсезме? Хәтердә берәр нәрсә калдымы? Булды. Андый хәлләр дә булды. Яшьләр тукталышында эшләгәннәрне бик яхшы хәтерлим. Яшьләр тукталышы дигәннән иң беренче чиратта әлбәттә Рамиля апа искә төшә, чөнки Рамиля апа безнең өчен күзләренә яшьләр дә тула. Рамиля апа безнең өчен ул икенче әни дип әйтим инде. Шундый мощный школа булды ул безнең өчен, яшьләр тукталышы. Әлбәттә, ул белемнәрне хәзердә һәрбер бездә куллана дип ышанасым килә. Рамиля апага бик рәхмәтлемен. Аннары соң инде йокысыз төннәр искә төшә. Чөнки яшьләр тукталышы тапшыру эшләгәндә безнең монтажлар менә истә иртәнге вакытка хәтле иде, төне буе монтаж эшләп, аннары соң сәгать 9-га физкультурага барган чаклар искә төшә. Йокламыйча. Бик кызык вакытлар булды, әлбәттә, менә аларны бик рәхәтләнеп искә төшерәм. Менә Шаян ТВ каналына нинди теләкләрегез бар? Шаян ТВ каналына менә гомумән иҗади кешеләр, без бит иҗади кешеләр,
син иҗади кеше, мин иҗади кеше, менә операторлар иҗади кешеләр. Гомумән безнең максат, безнең эшебез ул тамашачыга эмоциялар бүләк итәргә. Менә сезнең каналыгыз шаян, сез һәр вакытта шундый шаян булып калыгыз. Кешеләргә күтәренке кәеф һәр вакытта да бүләк итеп торыгыз. Һәм менә хәзерге вакытта шул информация бик күп булган вакытта яшибез. Тамашачыны тоту ул бик авыр. Менә социаль медиага килгәндә дә, телевидениега килгәндә дә. Шуңа күрә минем сезгә теләгем, сезнең һәр вакытта да тугры тамашачыгыз булсын. Һәм әлбәттә тапшыруыгызга, телеканалыгызга озын-озын иҗади гомерләр телим. Рәхмәт бик зур. Сезнең белән аралашу бик тә күңелле иде. Безгә кунакка килергә вакыт тапканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рәхмәт. Ә безнең тапшырулар дәвам итә. Безнең белән калыгыз. Булды, мин 63 тапкыр сикердем. Ә мин 78. Әнвәр, ә синдә тагы шарлар бармы? Бар. Әйдә бөтенесен кабартабыз. Нигә? Студиябыз матур булачак. Мә, алайса булары сиңа. Әйдә башлыйбыз. Ә хәзер әпсен, төпсен, студияга шарлар төшсен. Кара ничек матур. Әйдә бу шарлар белән уйныйбыз. Ничек? Шарларны күтәрәбез. Һәм идәнгә тидермәскә тырышабыз. Бу бит минем яраткан уеным. Әйдә, башладык. Ой, Әнвәр, нинди кызык булды бу. Әйе, миңа да ошады. Әнвәр, әйдә хәзер тапшырулар карыйк. Туктта, әйдә соң куен. Нинди? Тапшыру карар вакыт җитте инде. Ул озак түгел. 1, 2, 3 диюгә без синең белән шарны шарлатабыз. Кем тизрәк, шул җиңүче. Әйдә. 1, 2, 3. Мин җиңдем. Ә хәзер тапшырулар карыйбыз. Дустым, сәлам. Мин сизеп торам. Син безнең очрашуны бик көткәнсең. Минем дә тизрәк сине сәяхәткә алып китәсем килә. Бүген безне бик үзенчәлекле ил көтә. Син әзерме? Киттек. Без бүген Армениягә, Әрмәнстанга юл тотабыз. Илнең баш каласы Ереван шәһәре. Әрмәнстан территориясе буйлап 9480 елга ага. Һәм анда 74 су саклагычы төзелгән. Бу ил Азербайҗан, Иран, Төркия һәм Грузия белән чиктәш. Илнең символы Арарат тауы. Шунысы кызык, ул Төркия территориясендә урнашкан. Җирле халык бу тауны Масис дип йөртә. Легенда буенча Нух көймәсе, Нольф ковчег нәкъ шунда туктаган. Әле бүген дә көймә калдыкларын эзлиләр икән. Таба гына алмыйлар. Бәлки безгә барып ярдәм итәргәдер. Арарат тауы бик биек. Биеклеге 5165 метр. Әрмәнстанның тагын бер танылган урыны Сиван күле. Бу күл бөтен әрмән халкына ошата икән. Сиван форелен һәм табан балыгын бик яратып ашыйлар. Шулай ук бу күл янында Сиван паркы да бар. Әрмәнстанда бары тик бер генә мәчет бар.
Ул шундый матур. Аның исемен истә калдыруда бик җиңел. Зәңгәр мәчет дип атала. Ә манарасының биеклеге 24 метр. Киләсе тукталышыбыз Мате-Надаран. Исеме бик авыр, ә мәгънәсе бик гади. Ул борынгы кул язмалар институты. Ләкин институт булса да, анда студентлар юк. Ә менә 5-6 гасыр китаплары бик күп. Алар бик кадерле экспонатлар. Тарих сиңа кызык булмаса да, борынгы китап буяугычлары, җилем ясау турында белү сиңа бик кызык булачак. Ә Ереванның бизәге каскад. Мин аны борынгы Вавилон пирамидасына охшатам. Ләкин бу аның заманча версиясы. Ул күп баскычлардан, фонтаннардан, скульптуралардан тора. Иң өскө өлешенә менәргә иренәсең икән, рәхим ит. Аның эчендә эскалатор йөреп тора. Шунысы кызык, биредәге орнаментлар Әрмәнстанның тарихы турында сөйли. Ә җирле халыкның милли ризыклары белән танышасың килсә, нәрсәдән башларга икән? Мин бу сорауга да җавапны беләм. Әрмәннәр бик яратып иртә белән хаш дигән ризык ашыйлар. Бик сәер. Чөнки бу ризыкның төп ингредиенты сарымсак. Шулай ук әрмән өстәлен шашлыксыз да күз алдына китереп булмый. Без яраткан юка ләвәшнең дә туган иле Әрмәнстан. Достым, бүгенге сәяхәт сиңа ошагандыр дип уйлыйм. Әйдәле, тагын бер кабатлык. Әрмәнстан, Азербайҗан, Иран, Төркия, Грузия белән чиктәш. Илнең баш каласы Ереван шәһәре. Илнең территориясе буйлап 9480 елга ага. Әрмәнстанның символы Арарат тауы. Бүгенгә шулар иде, достым. Очрашырбыз.